Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulih Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Her bir Müslüman kişisi bile Allah subhanahu ve teala bu dünyaya anı ibadet kılır için yarattı. Allah subhanahu ve teala Kur'an'da ayta: "Ve ma halaqtul cinne vel insa illa liya'budun." Min kişilerini hem cinlerini bari tekmeye ibadet kılsınlar için yarattım diye. Hem şu ayet bilen delillenip Müslüman kişisi küp itip izgilik kılarga, küp itip ibadet kılarga tırışa. Çünkü ulanın bu dünyada maksatı. Ama lakin kübübüz, küp Müslümanlar bilmiyor. İbadetinin hem izgiliklerinin kabul bulsun için onun şartları var. Ama dünyada misal getirsek de mesela işe seni kabul etsinler için işe kirmenin özünün şartları var. Onda diplom gerek, tecrübe gerek, nedir? Ülkede şu işini yaxşı bilүү gerek, яки машинада йөрер өчен, шулай ук права алыр өчен үзенең шартлары бар, укырга кирәк, машина йөртә белергә кирәк, сәламәт булырга тиешсең. Һәм мондый мисаллар тормышта да бик күп. Һәрбер нәрсәгә берәр кая керер өчен, берәр кая барыр өчен үзенең шартлары бар. Чит илгә чыгарга теләсәң, мәсәлән, шулай ук шул дәүләткә керер өчен үзенең шартлары бар. Һәм шулай ук шариатыбызда да, безнең динебездә дә гамәлләребез кабул булсын өчен аның үз шартлары бар. Һәм бу шартларны белеп, безгә гамәлдә кулланып яшәргә кирәк. Шул вакытта гына безнең кылган изгелекләребез, кылган ибадәтләребез кабул булачак. Һәм иң беренче шарт булып тора барлык гамәлләрдә дә ул ихласлык, ягъни ниятебез шушы ибадәттә, шушы изге гамәлебездә бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә булу. Allah subhanahu wa ta'ala Бәйнә сүрәсенең 5-нче аятында әйтә: "Ва ма умиру илля ли'абудуллаһ мухлисина лаһуд-дин хунафади." Безгә әмер ителгән иде, ихластан гына Аллаһның бер үзенә генә ибадат кылырга ди. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям Бухари һәм Муслим җыентыгында әйтә: "Иннамал аъмалу бинният." Һәрбер эш ниятка карап бәяләнә ди. Менә бу безнең төп дәлилләр булып тора. Нинди генә гамәл кылмасак, ул барысы да ихластан булырга тиеш. Аллаһ ризалыгы өчен һәм Аллаһның үзенә генә юнәлтергән булырга тиеш. Ягъни ширктан, риядан пак, чиста булырга тиеш. Әгәр дә инде безнең шушы гамәлебез, мәсәлән, рия кешеләр өчен эшләнсә, Аллаһ Тәала түгел, бүтән илаһка багышланган булса, бу гамәлебез кабул булмаячак һәм кире кагылачак. Allah subhanahu wa ta'ala An'am surəsinin 88-ci ayətində aytdı: "Vəlau əşraku lahabita anhum ma kanu ya'malun." Əgər də Allahqa da şirk tengdaşlıq qılsalardı, bütün эшләгән гамәлләре дә юкка чыгачакты. Бу безнең бик каты бурчыга сала торган аят. Әгәр дә без Аллаһка ихлас булмыйча гамәлебездә Аллаһка карата бер теңдәшлек алсак, бүтән илаһны алсак, яки кешеләр өчен эшләсәк, шушы Аллаһ ризалыгына эшләмичә инде бу гамәлебез юкка чыгачак. Һәм бу бик куркыныч. Кеше бик каты тырышып анда, мәсәлән, күп итеп садакалар бирергә мөмкин Аллаһ юлында. Һәм инде шушыны кылганда әзрәк кенә ниятенә бер рия керә икән, кара әзрәк кенә кешеләргә дә белдертим әле шушы кылган ибадәтемне, кешеләр мактасыннар аны, нинди юмарт, күп итеп садакалар бирә дип безгә шушындый уй фикер керә икән. Һәм инде ниятебез Аллаһ ризалыгы өчен түгел, кешеләр ризалыгы өчен үзгәреп куя икән, бу бөтен сарыф иткән садакабыз юкка чыгачак, кабул булмаячак. Яки мәсәлән, кеше хаҗга барды ди, хаҗ кылып кайтты ди. Аның нияте кешеләр арасында шундый хаҗи исемен алу, танылу, халык арасында шундый зур ибадәтне үтәп кайтты дип, Аллаһ Тәала моның ибадәтен кабул итмәячәк. Уйласаң, ул анда күпме акча түкте, күпме сабыр итте, чөнки анда эсселеккә сабыр итте, сәфәрнең авырлыгына сабыр итте. Һәм берсе дә кабул булмаячак, чөнки ул Аллаһ ризалыгы өчен үтәмәде.
кешеләр ризалыгы өчен үтәде. Һәм шуңа күрә нинди генә гыйбадәт кылсак та, иң беренче без сорау бирергә тиешбез: бу гамәлең минем Аллаһ ризалыгы өчен эшләнәме? Бу Аллаһның үзенә генә эшләнәме? Бүтән илаһка эшләнмиме дип, шушы ширктән, риядан пакма шушы гамәлем дип без үзебезгә сорау бирергә тиешбез. Һәм бу беренче шарт булды: ихласлык, Аллаһ ризалыгы өчен һәм Аллаһка юнәлтелгән булырга тиеш. Икенче шарты булып тора, ул шариатка муафик булу. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламның сөннәтенә туры килү. Моңа дәлил булып тора Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадис: Мен амила амалан лейса алейхи амруна фахуа радди. Кем ди бер гамәл эшләде ди, һәм ул гамәлне ди без әмер итмәгән идек ди, ул ди кире кагылачак ди, ул кабул булмаячак ди. Менә бу безнең төп дәлилебез була. Безнең эшләгән гыйбадәтләребез, кылган гыйбадәтләребез, эшләгән эшләребез, кылган изгелекләребез безнең сөннәткә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи юлына туры килергә тиеш. Мәсәлән, без намазны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи өйрәткәнчә укырга тиешбез. Хаҗны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи кылганча кылырга тиешбез. Уразаны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи өйрәтеп калдырганча ураза тотырга тиешбез. Һәм барлык гыйбадәтләрдә ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи өйрәтеп калды, шулай итеп эшләргә тиешбез. Шул вакытта гына гамәлебез кабул була. Менә бер ихласлык белән бергә безнең сөннәткә дә муафик булу, туры килү шарт булып тора. Әгәр дә син ихлас, әмма дә ләкин синең гыйбадәтең, изгелегең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның юлына туры килми икән, Аллаһ Тәгалә кабул итми бу гамәлеңне. Чөнки ул икенче шартына туры килмәде. Мәсәлән, кеше намаз укый икән, ничек иртәнге намазның фарзы 2 генә рәкъгат. Мин күбрәк булдыра алам, күбрәк көчем бар, мин 4 итеп укыйм әле ди. Әҗер савабы булыр, чөнки мин күңелем яхшыда, изгелектә ди. Ләкин күңелең күпме генә яхшы изгелектә булсаң да, Аллаһ Тәгалә сиңа алай укырга әмер итмәде. 4 рәкъгат фарыз итеп, 2 рәкъгат фарыз гына әмер итте. Һәм бу гамәлеңне кабул булмаячак. Һәм менә бу көндә дә карасаң, күп кенә мусламаннар менә шушы икенче шартта ялгышалар. Диндә булмаган яңалыклар кертәләр, диндә булмаган гыйбадәтләр эшлиләр һәм әйтәләр: "Динем, калбым белән битте, минде ниятем белән битте, мин яхшылыкта ди, Аллаһ ризалыгы өчен эшлим ди." Анда динебездә булмаган мәҗлесләр үткәрәләр, динебездә булмаган нидер яңа йолалар кертәләр, динебездә булмаган көннәрне изгеләштереп, шул көндә гыйбадәт кылалар. Әмма дә ләкин Аллаһ субхана бу гамәлләрне кабул итми. Чөнки ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, безнең әмер булмаган гамәлләрне Аллаһ Тәгалә кабул итмәячәк ди. Шуңа күрә ничек кенә изгелектә булмасаң да, ничек кенә ихлас булмасаң да, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи юлына туры килмәсә, Аллаһ Тәгалә кабул итмәячәк. Һәм шулай ук без менә шушы сүзебез белән әйтәбез, әгәр дә мәсәлән бер кардәшне насихат кылдың, бу бит гамәл безнең динебездә юк дип әйтсәң, ул әйтә: "Нишлә мин бит күңелем ихласта, нинди проблема бар монда? Мин бит Аллаһка якынаям шушы гамәл белән" ди. Монда сорау туа: "Ничә шушы яхшы гамәлне син эшлисең, әмма дә ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи эшләмәгән. Килеп чыга Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ул яхшылыкны белмәгән, ә син аннан гыйлемлерәк Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи шушы гамәлне беләсең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи караганда." Бу беренче сорау туа. Син гыйлемрәк булып чыгасың Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи син яхшырак беләсең, нәрсә файдалы, нәрсә начар. Икенчесе, син әйтәсең килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи динне тулысынча ирештергән. Шушы яхшылык безнең эшләнмичә калган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи кимчелек күрсәткән шушы динне ирештерүдә. Әмма дә ләкин бит Аллаһ субхана тәгалә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бит әйтте, Куръан-ы Кәримдә аят бар бит: "Ал-йаума акмалту лакум динакум" ди. Мин бүген ди тулысынча динне ди ирештердем ди. Нәрсә яхшы, нәрсә файдалы, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи безгә күрсәтеп өйрәтеп калдырган. Һәм нәрсә безгә начар, нәрсә безгә зыян китерә, шулай алардан тыеп калган. Шуңа күрә безнең динебез камил, бөтен яхшылыкны да Пәйгамбер саллаллаһу алейһи өйрәтеп калган.
Һәм инде менә без берәр яхшы гамәл дип инде диндә булмаган эшне кертәбез икән, без әйтмәкче булабыз, Пәйгамбер сам динне тулысынча ирештермәгән, ә үзенең шушы вазифасына хыянәт иткән булып чыга. Шуңа күрә бу бик хәтәр һәм бик куркыныч гөнаһлар. Пәйгамбер саллаллаһу хыянәттә гаепләү һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу күбрәк белгән булып чыгу. Һәм шуңа күрә менә нинди генә гыйбадәт булмасын, бер бик күп бит инде яңа уйланып чыгарган гыйбадәтләрне җибәреп кенә торалар. Шушындый көндә шушындый сүзләр әйтсәң, бәхетле буласың. Шушындый сүрәләрне шушындый вакытта укысаң, анда малың арта, тагы нәрсә була. Шушындый җиргә барсаң, анда гөнаһларың кичерелә. Шушындый мәҗлестә булып кайтсаң, анда бик күп әҗр савап языла дип, син сорау бирергә тиешсең. Ә моны Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям эшләдеме? Моңа Коръәни Кәримдә аят дәлил бармы безгә дип. Әгәр дә инде менә шушында Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның хәдисләрендә дә һәм Коръәни Кәримнең аятьләрендә дәлил тапмыйсың икән, моны без калдырабыз, эшләмибез. Чөнки барыбер күп генә тырышсак та кабул булмый, ничек кенә ихлас булсак та. Шуңа күрә һәрбер гыйбадәт кылу алдыннан без үзебезгә менә шушы ике сорауны бирергә тиешбез. Минем күңелем ихласмы, ниятем дөресме, һәм мине Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәтенә туры киләме? Шул вакытта гына без шушы гамәлне эшлибез. Шул вакытта гына кабул булачак инде. Әгәр дә шушы ике шартка безнең туры килми икән инде, безнең гыйбадәтебез, безнең изгелекләребез Аллаһ Тәгалә аны барыбер кабул итмәячәк. Һәм безнең вакытыбыз, көчебез, малыбыз, сәламәтлегебез юкка гына сарыф ителгән була инде. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрберебезгә дә тәүфыйк, һидаят бирсен инде. Гыйбадәтләребезне, изгелекләребезне шушы шартка туры китереп, эшләп, дөрес кабул булган гамәлләр кылып яшәргә язсын инде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барлык кылган изгелекләребезне, гыйбадәтләребезне кабуллардан кылсын иде. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.